Бисмиллахи рахмани рахим, вассалату вассаламу аля набийна Мухаммадин ва аля сахби ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатуху. Без инде Рамазан айының соңгы 10 көненә кердек. Аллаһ Тәгалә дә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху дә безгә инде бигрәк тә Рамазан айда, бигрәк тә соңгы 10 көннәрдә э, әйтә күбрәк гыйбадәттә тырышырга кирәк дип инде. Мухаммад пәйгамбәр галейхи салату вассалам әйтте, "Мен кама Рамадана, мен кама Рамадана иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тақаддама мин замбихи." Кем дә кем Рамазан аенда иман белән һәм әҗирне өмет итеп, кыямда, ягъни намазда басып тора икән, Ягъни таравих намазларда намазларны укый, төнге намазларны укый. Аныкы ди, элекке гөнаһлары гафу ителә ди. Ягъни элекке гөнаһларны Аллаһ та гафу итә ди. Менә без монда киләбез таравихларга, көн саен таравих укыйбыз намазны. Икем шушы таравихка килә, әҗерне өмет итеп Аллаһтан. Әҗерне өмет итеп, иман белән Аллаһка ышанып, Ул вакытта шушы кешенең гөнаһлары, элекке гөнаһлары кичерелә дип килә. Бу инде сүз бара кечкенә гөнаһлар буенча. Зур гөнаһлар буенча түгел, зур гөнаһлар тәүбә кирәк, Аллаһтан гафу сорау кирәк, бүтән бу гөнаһка кайтмыйм дип үз-үзенә сүз бирә кирәк. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Әгуду биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва гыйбадур рахмани ләзина ямшуна галә арди хауна. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما Шушы аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, Ар-Рахманның коллары ди. Кем ул Ар-Рахман? Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгаләнең коллары. Кайсылары ди, җирдә йөри баралар ди. Җирдә барганда алар чамалап әкрен генә баралар ди. Андары вайда хата махум джахилуна. Андары мусульманнар белән җахилләр э, э, очрашкач дие, җахилләргә алар сәлам бирәләр ди, сәлам әйтәләр ди. Кем ул җахилләр? Ул дин, дин буенча надан кешеләр инде. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вәлләзина ябитуна лираббихим суҗҗата ва кыяма." Һәм кайсылары ди төннә торып Раббалары ризалыгы өчен ди сәҗдә кылар да кылалар ди һәм кыям кылалар ди. Ягъни намаз укыйлар ди. Аллаһ Тәгалә Шушы Ар-Рахман колларын, ягъни Аллаһ Тәгаләнең коллары дип атады Аллаһ Тәгалә. Бу инде кем намаз укый? Аллаһ Тәгалә әйтә, алар җир йөзендә барганда ди, чамлап әкрен баралар ди, ашыкмыйча баралар ди, йөриләр ди. Аннары дини надан кешеләр белән очрашканда алар сәлам бирәләр ди. Һәм сыйфатлады Аллаһ Тәгалә шушы кешеләрне төнлә торып намазлар укыйлар ди, сәҗдә кылалар ди, кыям басып басып торалар ди, ягъни намазлар укыйлар ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Аллаһ Тәгалә шушы аяттә мактады төнлә торып намаз укучыларны инде. Төнлә торып намаз уку буенча бу инде фарыз намазлар турында сүз бармый. Әлбәттә, фарыз намазлар без аны былай да укырга тиеш. Биш вакыт намаз. Бу сүз бара дополнительный тагын төнге намазлар турында инде. Бу ихтияри намаз. Тәһәҗҗүд намаз дип атала инде бу. Бигрәк тә Рамазан аенда шушы тәһәҗҗүд төнге намазлар бик э, зур савапка ирешәсен шушы намазлар белән. Таравих намазы буламы, төнге намаз буламы инде ул. Элекке заманда яшәгән сахабалар булган, Алар сахабалар намаз укыганда элекке изге кешеләр озак намазлар укыганнар, озак басып торганнар. Менә кичә бер мәчеттә булара туры килде. Кукмара, Кукмарада инде. Анда килгән Коран хафиз, Коръән яттан белгән кеше. Ул инде гарап. Ул намаз алып бара анда. Ике рәкәгатьле намаз 20 минут үтә. Ягъни Коръән чыгалар, Коръән хатым кылалар это э, Рамазан ай буенча инде. 8 рәкәгать укый таравихны, и бер рәкәгать 10 минут китә, ике рәкәгать 20 минут китә. Менә алар шулай басып торасың, намаз укыйбыз. И намаз укыганда Ул шухатлы теге э, хушук белән намазын укый, имам хушук белән инде бирелеп, что аның артыннан басып торганда рәхәт басып торырга. Рәхәт, аяклар да, конечно, авыра, но басып торырга рәхәт. Менә бу таравих буенча менә кайбер мәчетләрдә таравихта Коръән чыгалар. Зок. 2 сәгать ярым китте менә бу таравих намазына инде. Әле ул витрсыз. 2 сәгать ярым. Әле алар 1 сәгатьтән соң аннары төнге намазын укыйлар әле. Менә бу соңгы 10 көндә киңәш ителә иктикаф кылырга инде. Мәчеттә яшәү, мәчеттә гыйбадәт кылу, э, зикр тасбихлар булу, намазлар уку. Аннары Рамазан айда бигрәк тә садака бирүнең әҗере арта. Хәдистә килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху бик юмарт кеше булган. Рамазан ай җиткәч, тагын да юмартлыгын арттырган дип килә хәдистә. И шулай ук Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйткән, "Афдалю садакати садакатун фи Рамадан." Самый яхшы садака ул Рамазанда биргән бирелгән садака диде. Менә байлар кайсылары зәкәтен түләргә тиешләр. Байлар инде зәкәтен бирергә тиеш 2% ярым мескеннәргә, факирларга. Алар тырышалар шушы зәкәтен Рамазан айда бирергә. Чөнки Рамазан айда аның әҗере бик күп мәртәбәгә арта икән. Аннары Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: "Әгуду биллаһи минәш шайтанир раҗим, ва ютгыймуна тагама галя хуббихи мискина ва ятима ва асира. Иннама нутгыймукум ливаҗхи лахи ла нуриду минкум җазаа ва ла шукура. Инна нахафу мин раббина яуман габусан камтарира. Фавакахум Аллаху шаррал шарра. ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا Алла Тәгалә шушы аятта әйтә, кайсылары дие итгам кылалар ди, ашаталар ди. Мискиннәрне, факирларны, ятимнәрне, мискиннәрне, ятимнәрне һәм инде пленникларны. Аллаһ Тәгалә шушы аятта э, безгә әйтә. Мискиннәрне, ятимнәрне һәм кем пленда бар икән, аларга садака бирәләр ди. Ягъни ашаталар ди. Ул ашауны үзләре дә яраталар ди. Но, несмотря на это, Аллаһ Тәгалә әйтә, алар үзләренең өлешләрен чыгаралар ди. Мискиннәргә бирәләр, ятимнәргә бирәләр ди, пленникларга бирәләр ди. Иннама нутгыймухум. Дөреслектә без аларны инде алар әйтәләр. Без сезне факат Аллаһ ризалыгы өчен генә ашатабыз. Без сездән өмет итмибез, каршысына безгә бер изгелек итүегезне һәм дога кылыгыз дип дә әйтмибез. Ягъни, әгәр дә без берәр кешене, мескенне, факирны ашатабызмы, садака бирәбезме, без шушы кешедән өмет итәргә тиеш түгел бер нәрсә дә. Без өмет итәбез только Аллаһтан гына. Әҗирне өмет итәбез. Менә бу Аллаһ ризалыгы өчен дип атала. Обычный кеше изгелек кылырга может берәр нинди сәбәп буенча инде. Изгелек ул сата аталмый инде ул. Аллаһ ризалыгы өчен булмаса ул изгелек булып аталмый. Мәсәлән, мескен факирны ашатырга мөмкин э, кеше моны мактасын дип, менә нинди юмарт кеше икән дип әйтергә, әйтсеннәр дип әйтергә может ул теге шундый ният белән инде. Менә бу ният белән аны Аллаһ кабул итми. Кабул итә только Аллаһ ризалыгы өчен шушы кешедән син бер нәрсә өмет итмисең, Аллаһтан гына өмет итәсең. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, чөнки без Раббыбыздан куркабыз, катылыгы белән йөзләрне чатыкландыручы кыямәт көненнән дип әйтәләр ди. Менә ни өчен Аллаһ Тәгалә биргән ризыктан өлешен чыгаралар? Аллаһтан куркабыз ди, кыямәт көненнән куркабыз. Аллаһ аларны ул көннең катылыгыннан саклар, Аллаһ Тәгалә әйтә. Һәм аларның йөзләренә яктылыкны, дахи шатлыкны э, бирер дип әйтә салыр. Дәхи аларны Аллаһ юлында чыдамны булганнар өчен җәннәт һәм ефәк киемнәр белән бүләкләр. Инсан сүрәсе, кеше сүрәсе 9-12 аятларда Аллаһ та шулай дип әйтә. Ягъни Аллаһ та безгә аната, монда әгәр дә без мискиннәрне, факирләрне ашатсак, садака бирсәк, без анан өмет итәргә тиеш түгел. Без только Аллаһтан гына өмет итәбез. Кыямәт көнен куркабыз, аның катылыгыннан. И Аллаһ Тәгалә безгә анда җимахны бирер, иншалла, шушы Аллаһ ризалыгы өчен садака биргән өчен. И шулай хадистә килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Нинди генә иманны кеше, иманны кешене ашатмасын ди. Ач кешене инде. Мәсәлән, әгәр дә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху ач кешене ашатасың ди, Аллаһ Тәгалә җәннәттәге булган напитоклар сиңа, э, то есть җәннәттәге булган ризыкны бирер ди. Әгәр дә син сусаган кешене эчертәсең икән, ди, Аллаһ Тәгалә оҗмахтагы булган напитокларны сиңа эчертер, ди. Ягъни бу сүз бара инде бүгенге көндә без ифтар кылдыртабыз, ашатабыз. А ураза тотучы ул ач, ураза тотучы ул сусаган. Әгәр дә без аны ашатсак, ураза тотучыны, ураза тотучыны су эчертсәк, Аллаһ Тәгалә шушы кешегә иҗмакта ризык әзерләп куя. Аллаһ Тәгалә шушы кешегә иҗмакта эчемлекләр әзерләп куя, ди Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте хәдистә. И тагын бер хәдистә, "Ман фаттара саиман кана лаху мислу аҗрихи гайру аннаху ла янкусу мин аҗри саими шайъун." Пәйгамбәр Мухаммад саллаллаху әйтте, кем дә кем дие ифтар кылдырта дие ураза тотучыны, ягъни ифтар кылдырта, авыз ачтыра. Аңар шул ук әҗере була ди, ураза тотканның әҗере аңар булачак ди. Бер кешене булсак, бер кешенең әҗер, э, ураза тотуның әҗерен алабыз. Ун кешене без э, ифтар кылдырсак, ун кешенең ураза тотканның савабын безгә үзебезгә алабыз, аннан кимеми дип килә инде. Менә шуның өчен бик саваплы эш булып санала ифтар ашлар ясау. Ә ифтар нәрсә ул? Ифтар син финиклар бирдең, су бирдең. Менә бу ифтар дип атала. Ә дополнительно ашату, чиртү ул еще дополнительно аның өчен әҗере булачак. Бу имеется в виду, менә син финик бирдең, су бирдең, ашаттың. Менә бу турында сүз бара. Ә дополнительно ашату бу аның әҗере тагын да күбрәк була, иншалла. Субханак ла бихамдик, ашһаду ала илаһа илля астагфирука ва атубу илейк, вассаляму дуа. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدك الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على نبيه يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام وصل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعة أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واغفرنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارحم الخلفاء الراشدين أمروا المدينة الذين قضوا بالحق وكانوا يعدلون اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات على خير منكم والأموات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات منزل البركات وقاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انصر من نصر الدين وخذل من خذل الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزيدكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تبارك وتعالى أعلى وأول وأعز وأجل وأعظم وأتم أكبر وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وأقيم الصلاة.